Барыгызга да кайнар сәлам. Киләсе 1 сәгать дәвамында матур җырлар тыңларбыз, сыйфатлы клиплар карарбыз һәм популяр башкаручылар турында кызыклы мәгълүмат ишетербез. Сезнең белән мин, Игиш Шакур. Урамда яз хакимлек итәм. Үзебез дә сизми калдык, апрель айына да аяк басканбыз. Димә катнашучылар килде. Бүген алар белән якыннан танышырбыз, җырларын ишетербез. Тапшыруыбызның темасы иҗат белән бөтенләй дә бәйле түгел. Бүген башкаручылар белән спорт турында сөйләшербез. 6 апрель бөтен дөньяда спорт көне билгеләп үтелә. 7 апрель сәламәтлек көне. Сәламәттәндә сәламәт акыл диләр. Кеше сәламәт булганда гына аның үз максатларына барыр өчен көче, хыялларын тормышка ашырырлык кайфы була. Иҗат та гөрләп бара. Бу фикер белән килешәме икән? Үз сәламәтлекләрен ничек кайгырталар? Әйдәгез, үзләреннән Ике йөрәк бергә типсә, бәхет өчен шул җитә. Тылсым булган бу хисләрне саклау кирәк ничек тә. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне. Әгәр ярату булмаса, мәхәббәт ерак китә. Бер-береңнән аерылу күңелләрне ут итә. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне. Матур уйлар булсын күңелдә, моң чишмәсе
Матур булсын эшләр эшебез, изге ниятьләргә тырышсын. Өмернең бер малы юлларын, бәхеттә шатлыкта үтәсен. Белер идек микән кадерен, тормышыбыз булса бик җиңел, яшигәнне күреп рәхәтен. Бу дөнья бит ике түгел, белер идек микән кадерен, тормышыбыз булса бик җиңел, яшигәнне күреп рәхәтен. Бу дөнья бит ике түгел, яшигәнне күреп рәхәтен. Бу дөнья бит ике түгел. Bizning matur parlar itken, min bit seni ömür boyu yarım itep kütüken. Yaşlıktan özü bizge yakın sevip öle gitken, mehabetli yazlar digen. Şurşu iken seni koyda sin şunla min yaşılıkının tonları yazgating seni koyda sin şunla min yaşılıkının tonları yazgating Günler miken, dünler miken, jan gözü nurun sipken. Elle vay mı yıldızlardan bәхетсізден шиккен. Біздің жәйлер жеткен, шаттық хисі балқы езіден. Хислеріңні аңлайым білем, ярты сүзден сені қайда син şunla min yaşılıkının tonları yazgating seni koyda sin şunla min yaşılıkının tonları yazgating yaşılıkının tonları yazgating sin koyda
Исе бар бит әле безнең яшәүнең серенә төшенеп килер көнгә зур өмет баглап яшәүгә юл куймый көрсенеп яшисе бик килә яшисе юлыкмый юлларда киртәгә оң булып бүгенге көнебез яхшырак иттереп иртәгә яшиселәр килә яшисе салмыйча бер кемгә авырлык я Раббым көчләр бирсәң иде шулай яши алырлык яшиселәр килә яшисе салмыйча бер кемгә авырлык я Раббым көчләр бирсәң иде шулай яши алырлык яшисе бик килә яшисе кимсетмичә генә бер кемене үтелгән узган көннәр өчен шатланырлык булсын бер көнне киләле килә җирдәге иң озын юлларны үтәсен тәм табып ям табып тормыштан югары үрләргә җитәсен яшиселәр килә яшисе салмыйча бер кемгә авырлык я Раббым көчләр бирсәң иде шулай яши алырлык яшиселәр килә яшисе салмыйча бер кемгә авырлык я Раббым көчләр бирсәң иде шулай яши алырлык яшиселәр килә яшисе салмыйча бер кемгә авырлык я Раббым көчләр бирсәң иде шулай яши алырлык яшиселәр килә яшисе салмыйча бер кемгә авырлык я Раббым көчләр бирсәң иде шулай яши алырлык Әле хатлар да яздымы? Шулай әйттемени? Юк, болай ярамый. Ахмаклык бу, иптәшләр. Да. Мин булай эшләмәс идем. Нәрсә инде бу? Сүз юк. Кит инде. Уйнамагыз. Аның җилләре исте инде. Егетләр, яңа товар килде. Әйдәгез, җыеныгыз. Киттек. Хушлашмый араларны өзәсең сизмисең менә җанымны бер ялгызың итәсең юлларында киртә булырга
Кайчакта бу җирдә туңасың ашыйсың, мәхәббәт өчен дип янасың яшисың. Сәбәпсез елмаю гынахма түгел, йөрәктән бары тик ярату түгел. Яхшылык җиңгәндә үзгәрә тормышлар, үзеңнең кулыңда узасы язмышлар. Елмаю кешенең тылсымлы бер мәле, әйләнә тирәңнең кояшы бул әле, әйләнә тирәңнең кояшы бул әле. Уйларың, хыялың яп-якты булганда, юлларың уң булыр, күмелмәс томанга. Син салган эзләрдә бакчалар үссеннәр, үзеңне яратып чын кеше дисеннәр. Яхшылык җиңгәндә үзгәрә тормышлар, үзеңнең кулыңда узасы язмышлар. Елмаю кешенең тылсымлы бер мәле, әйләнә тирәңнең кояшы бул әле, әйләнә тирәңнең кояшы бул әле. Яхшылык җиңгәндә үзгәрә тормышлар, үзеңнең кулыңда узасы язмышлар. Елмаю кешенең тылсымлы бер мәле, әйләнә тирәңнең кояшы бул әле. Яхшылык җиңгәндә үзгәрә тормышлар, үзеңнең кулыңда узасы язмышлар. Елмаю кешенең тылсымлы бер мәле, әйләнә тирәңнең кояшы бул әле, әйләнә тирәңнең кояшы бул әле. Төшләремдә балачакка кайттым, агач атыны җигеп бер мәлгә. Дус ишләрем белән җилләр куып йөргән, тирән хәтирәләр күңелдә. Кайда икән яланая, чыксында йөргән юлларым, кайда калды җанна якын, бергә уйнап үскән дусларым. Кайда икән яланая, чыксында йөргән юлларым, кайда калды минем җанна якын, бергә уйнап үскән дусларым.
анда әбәкле Кыр суганы ашап көтә идек Безгә рәхәт иде шул хәтле Кайда икән яланая Шәхсуында йөргән юлларым Кайда калды минем җанда якын Бергә уйнап үскән дусларым Кайда икән яланая Шәхсуында йөргән юлларым Кайда калды минем җанда якын Бергә уйнап үскән дусларым Кайда икән яланая Шәхсуында йөргән юлларым Кайда калды минем җанда якын Бергә уйнап үскән дусларым Күндә фитнес залына йөрмәсәк тә спортны бик яратабыз дип сөйләп киттеләр Рамиля һәм Рамил Хәйретдиновлар. Җырлы гаиләнең атналык режимын карасаң, анда спорт өчен аерым вакыт билгеләп куелганын күрәсең. Рамиля яшүсмер вакытыннан ук өстәл теннисы белән шөгыльләнә. Хәтта үз туган ягында чемпион исемен алганы булган. Рамил исә баскетбол һәм футболны үз Дуслар белән атнага 2 тапкыр футболга йөрибез. Үземне шаяртып Рамилина дип йөртәм дип уртаклашты Рамил. Хәзер җырлы гаиләнең уллары да бу спорт төре белән ныклап кызыксына башлаган. Артист кеше спорт белән дус булырга тиеш, чөнки бу сынның төз, энергияның күп булуы кирәк дип йомгаклады Хәйретдиновлар. Апрель аенда җырлы гаилә безнең хит-парадта «Мин бәхетле» җыры белән катнаша. Әйдәгез сезне үзләренә бирик. Бәхетемә күзләр тимәсен Җилләр ишетерләр айлы төндә Мин яратам сине димәсен Мин бәхетле әйтергә дә куркам Бәхетемә күзләр Yazmış şilleri de yüreklerini Sağnu sağış bilen bilmesin Sin mine keminem bәхетемсин Бәхетемә күзләр тимәсен Җилләр ишетерләр айлы төндә Мин яратам сине димәсен Мин бәхетле әйтергә дә куркам Бәхетемә күзләр тимәсен
Durmuş kireş Ömer sınav Biz bit yaşarga diyeş Kabul iterge Sınavlarına Nişik var şolay kileş Bir şimeske Жеңілемеске Күшлі сабыр бұларға Яша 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 Бірді тоқтамайша Bir şimeske Жеңілемеске Күшлі сабыр бұларға Яша Yaşa, yaşa, bir de tutamayacağım. Yaşa, sandara, sanağanda da Üzün bolup alırga Göz yaşını görsetmeyeceğim Bar alga barırga Bir işimezke Жеңілемеске Күшлі сабыр бұларға Яша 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 Бірді тоқтамайша Bir ішімеске Жеңілемеске Күшлі сабыр бұларға Яша Яша Yaşa, bir de tutamayacağım. Yaşa Bir işimezke Жеңілемеске Күшлі сабыр бұларға Yaşa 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 Bir de tutamayша Bir işimezke Жеңілемеске Күшлі сабыр бұларға Yaşa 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 Bir de tutamayша Yaşa Lekin yaralamagana Yandırma yüreğimni Belirsen әлі anlarsın Benim de kiregimni Belirledik bitken kaderin Turmuşumuz mutlak içine Yaşikenle kurrep rahatın Bu dünya bitti kettugen Senin koyda sin Koyda sin şunla min Yaşeleginin tonları Yazgatin Yaşıysiler kile yaşıysın Salmışa bir kimge ağırlık Yaraklımı güçler bir seydi Şulay yaşay alırlık Yollarında girdim olmam Bir tüzer ele canım Yüreğine yüreğine Kağılma min tutağın Yollarında girdim olmam Bir tüzer ele canım Yüreğine yüreğine Kağılma min tutağın Yaxşılıq жеңгенде өзгәрә тормышлар Үзеңнең кулыңда узасы язмышлар Елмаю кешенең тылсымлы bir мәле
Әйләнеп язган ыштан Куеныма кысып сине сөяр булам, йөрим күптән хыялланып синле уйдан. Аккар булып куныйм әле учларыңа, буран булып калыйм әле кочагыма. Битләреңнән үбим әле килеп кунып, агартыйм мин бар дөньяңны атка күмеп. Аккар булып куныйм әле учларыңа, буран булып калыйм әле кочагыма. Битләреңнән үбим әле килеп кунып, агартыйм мин бар дөньяңны атка күмеп. Кайыннарым утырай күп назыдан ыйып, мәхәббәтенең җылысыннан рәхәт тоеп. Мин дә сиңа бүләк итәм йөрәгемне, аңла инде сине генә сөйгәнемне. Аккар булып куныйм әле учларыңа, буран булып алыйм әле кочагыма. Битләреңнән үбим әле килеп кунып, агартыйм мин бар дөньяңны атка күмеп. Аккар булып куныйм әле учларыңа, буран булып алыйм әле кочагыма. Битләреңнән үбим әле килеп кунып, агартыйм мин бар дөньяңны атка күмеп. Кайыннарга җилләр ялгыш кагылса да, давыллары иннәреңә сарылса да. Кар бураны каеннарны ятка бирмәс, минем кебек сине шашып беркем сөймәс. Куныйм әле учларыңа, буран булып алыйм әле кочагыма. Битләреңнән үбим әле килеп кунып, агартыйм мин бар дөньяңны атка күмеп. Аккар булып куныйм әле учларыңа, буран булып алыйм әле кочагыма. Битләреңнән үбим әле килеп кунып, агартыйм мин бар дөньяңны атка күмеп. Битләреңнән үбим әле килеп кунып, Агартыйм мин бар дөньяңны атка Тамам, тапшыруыбызны һәркемгә ныклы сәламәтлек теләп йомгаклыйсы килә. Спортка һәм үзегезгә һәрдаим вакыт табарга тырышыгыз. Чөнки сәламәт кешенең генә тормышы тулы һәм матур була. Бер сәгать дәвамында сезнең белән мин, Илгиз Шәкуров, һәм тапшыруның иҗат төркеме булдык. Матур язлар сезгә. Исәнлектә очрашыйк.